Ғабдулла Тукай мәҗмуғи әсәри китабына шағирның халқына қалдырға теләгән әсәрләр генә тупланған. Тулырак хәбәрчебез Диния Нәҗметдинова язмасында. Ғабдулла Тукай әдәби музейында Ғабдулла Тукай мәҗмуғи әсәри китабын тәкъдим итү кичәсе оештырылды. Шара халыкара туган тел көненә багышланды. Бу китапның тарихы 20 гасыр башына барып тоташа. Ул башта 1914 елда, 18 елда гарәп графикасында Казанда нәшр ителгән һәм 33 елда Токиода. Ә менә кириллицадагы басмасы беренче тапкыр бары тик 2021 елның 2021 елның ахырында гына Татарстан китап нәшриятында нәшр ителде. Һәм бу китапның үзенчәлеге нәрсәдә дигәндә, биредә тамашачы Тукай үзе әйткәнчә, ул сайлап калдырган, халкына калдырырга теләгән шигырьләрне генә күрә ала. Алар безгә күбесе таныш әсәрләр, чөнки инде Тукай әлбәттә белгән, кайсы шигырь халыкка, укучы күңеленә барып җитәсен һәм ул шуларны гына сайлаган. Ләкин биредә беренче басмалардан һәм безгә таныш булган вариантлардан аермалыклар да күп. Кайдадыр Ғабдулла Тукай аерым бер кушымчаларны, сүзләрне урыннарын гына алыштыра. Кайсы бер шигырьләрдә ул бөтенләй куплетларны сызып ата, яисә бөтенләй куплетлар урын-урыны белән үзгәртеп куя. Менә шундый бүгенге көндә безгә таныш булмаган вариантларын да укырга мөмкин була. Басма кереш мәкаләдән 1914 елгы китапның үзгәрешсез кириллицага күчерелгән вариантыннан аңлатмалар һәм искәрмәләр өлешеннән гыйбарәт. Кереш өлешендә Ғабдулла Тукайның китапны әзерләү тарихы, бу хакта чордашларның истәлекләре, 20 гасыр башы газетларында әлеге җыентык турындагы реклама текстлары, берничә төрле сыйфат белән әзерләнеп төрле бәядән сатылу тарихы, беренче иллюстрациялар, фотолар һәм башка хакында кызыклы мәгълүматлар тәкъдим ителде. Миңа шушы уникаль басманың мөхәррире булырга туры килде. Мин бу эшне чын күңелдән башлаганда җаным тәне белән аңа алындым. Гүзәл төхфаты белән танышып, аның белән бергә эшне башлап җибәрдек. Әлбәттә кыенлыклар күп булды. Чөнки Тукайның үзе төзеп калдырган бу басмадагы күп нәрсәләр, кайбер фикерләр, кайбер урыннар, хәзерге шигырьләрдә булган аермалыклар, үзенчәлекләр дә бик күп иде. Без бу хәлне, бу проблемадан Гүзәл белән бик тиз юлына чыктык. Аның гарәп телендә булган язмаларын кулыбызга алып, һәр туган сорауны карап, төшеп калган урынмы, яки кирмичә калганмы, шуларның барысын барлап, аның белән төзүче белән берлектә эшләдек. Диния Нәҗметдинова, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.